Россияда үз фәннәр академиясы булуы белән 4 республика гына мактана ала. Башкортстан, Саха, Якутия, Чечня һәм Татарстан. 30 сентябрьдә Татарстан фәннәр академиясы оешуга 30 ел тула. Шул уңайдан Татар-Информ матбугат агентлыгында Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты галимнәре журналистлар белән очрашты. Татар халкы ул энциклопедияле халык дип. Татарстан республикасы ул энциклопедияле республика. Максатка ирешү юллары әнә белән кыю казуга тең булса да, 6 томлы Татар энциклопедиясенең тулы нөхсәсе әзер һәм бастырып чыгарылган. Ә бит милләтне җиһанга таныткан, аның җитлеккәнлеген дәлилләгән гыйльми эшләнмәләр арасында энциклопедия иң саллысы, иң күләмлесе. Татар энциклопедиясе хәзерге көндә басылып чыкты. 6 том русча, 6 том татарча. Дөрес, аның әйткәнемчә 6нчы томы 2 өлештән тора татарчасының күләме зуррак булып чыкты. Бу димәк үзенә күрә бер ниндидер бер шик, без ниндидер югарылыкка мендек, һәм инде без әлбәттә киләчәк турында уйларга тиеш. Нинди юнәлештә без эш алып барачакбыз. 1989 елда Татар энциклопедиясе бүлеге булып нигезләнгән оешма бүген төбәкне өйрәнү юнәлешендә алып бара. Ә бу исә тармак энциклопедияләре һәм башка фәнни басма белешмәлекләр дә әзерләп нәшер ителә дигән сүз. Татарстан турында, Татарстан халыклары турында, татар халкы турында мөмкин кадәрле киң мәгълүмат тарату һәм менә шушы максатка таянып, без инде үзебезнең эшебезне хәзер киләчәккә планлаштырабыз. Бу юнәлештә без, мәсәлән, тармак энциклопедияларын бик әһәмиятле дип күрәбез. Төрле юнәлешләргә, тармакларга багышланган энциклопедиялар, табигатькә багышланган энциклопедия үзенә күрә бер бик яхшы мисал. Аның русчасы дөнья күрде, быел татарчасы басылып чыгарга тиеш. Торак пунктларга багышланган энциклопедияның планнары һәм инде тормышка аша башлады. 3 томлык энциклопедияның беренче том русчасы дөнья күрде. Һәм без аны хәзер быел татарчасын әзерләдек. Беренче томы быел татарча басылып чыгар дип ышанабыз. Татарстан фәннәр академиясе канаты астында аеруча нәтиҗәле эшләүче Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты галимнәре журналистларны гомуми эшчәнлектән тыш аерым юнәлешләр белән дә таныштырды. Алар арасында онлайн энциклопедия, муниципаль берәмлекләрне чагылдырган проектлар бар. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә эшләнгән күренекле татар галимнәренә багышланган кыска фильмнар тезмәсе дә танылып килә. Һәр хәлдә YouTube канал аша караучылар саны көннән-көн арта. Журналистларны күп телдә укытыла торган мәктәпләр өчен әзерләнгән дәреслекләр мәсьәләсе, атама һәм терминнарга кагылышлы төбәк тарихын өйрәнүгә бәйле сораулар кызыксындырды. Очрашу барышында институтның tatarika.org сайты мөмкинлекләре дә күрсәтелде. Гомумән, белемне киң һәм тулы итеп бирүдә институтның өлеше зур. Энциклопедия сүзе үзе дә нәкъ шулай тәрҗемә ителә. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.